Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гайцин алга таба кайбер темалар турында кыскача. Марат Анисимов автомобиль юллары предприятиясе директоры вазифасыннан китте. Моның сәбәбе нидә? Аңа инфаркт диагнозы куела. Ашыгыш медицина ярдәме станциясе фельдшерлары ир-атның гомерен саклап калдылар. Марат Анисимов автомобиль юллары предприятиясе директоры вазифасыннан китте. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында билгеле булды. Аның контракты тәмамланды. Шолымырын Мәхдиев аның эшчәнлеген уңай бәяләде һәм уңышлар теләде. Охарактеризовал себя как добросовестный, умелый руководитель. Предприятие автомобильных дорог за время его работы выполнила и выполняла все те задачи, которые ставились руководством города, по содержанию города, по выполнению большого объема дорожных работ. Үз чиратында хәзер инде автомобиль юллары предприятиясенең элеккеге директоры да хезмәттәшләренә эшләре өчен рәхмәт белдерде. Исегезгә төшерәм, җитәкче вазифасында ул 2020 елдан бирле хезмәт куйды. Аның контракты тәмамланган. Низкий вам поклон, уважаемые коллеги, за то, что мы все это время делали. Ильгам Барович, большое вам спасибо за постоянную всестороннюю поддержку. Это чувствовалось с первого и до последнего дня моей работы. Ильгам Барович, отдельно хотел бы вам выразить благодарность за тот жизненный опыт, который я перенял у вас. Ашыгыш медицина ярдәме станциясе фельдшерлары Татьяна Сәүбәнова һәм Алмаз Садиев 45 яшьлек ир-атның гомерен саклап кала. Аңа инфаркт диагнозы куела. Медикларга йөрәк туктаганнан соң реанимация үткәрергә туры килә. Бәхеткә фаҗига булмый кала. Медиклар бригадасы белән хезмәттәшем очрашты. Отключить голову, не поддаваться эмоциям. Татьяна Сәүбәнова һәм Алмаз Садиев ул иртәне хәзердә хәтерли гадәти дежур көн чираттагы чакыру эшкә барганда юлда 45 яшьлек ир-ат күкрәк артында авырту туя һәм ашыгыч ярдәм чакырта. Берничә минуттан соң ул аның югалта. Урынга килгән медиклар вазгыятьнең катлаулы икәнен аңлый. Фельдшерлар бригадасы йөрәкнең кинәт үлемен ачыклый. По приезду на вызов мы сразу приступили к реанимационным мероприятиям. При проведении сердечно-легочной реанимации, непрямой массаж сердца, искусственная вентиляция легких, внутривенное введение препаратов. Тиз һәм төгәл эшләү нәтиҗәсендә быел фельдшерлар кеше гомерләрен бер генә тапкыр саклап калмаган. Безнең эштә иң мөһиме тиз арада һәм төгәл эш итәргә кирәк, ди Алмаз Адиев. Реанимация была долгая и сложная. Во время реанимации несколько раз сердце запускалось, потом повторно останавливалось, фибрилляция начиналась. Несколько раз, многократно даже мы стреляли дефибриллятором. Только к 25-й минуте уже ритм самостоятельный хороший пошел. Пульс хороший появился на сонных артериях. Большая радость, конечно, была, когда стабилизировался, давление нормализовалось. Табиблар белдергәнчә, инфаркт яшәрә, 35-40 яшьлекләр инде риск төркеменә керә. Тәмәке тарту, югары кан басымы, холестерин югары булу, аз хәрәкәтләнү һәм стресс авыру куркынычын арттыра. Признаки инфаркта миокарда – это прежде всего загрудинные или в грудной клетке боли с широкой иррадиацией. То есть и в шею, и в челюсть, и в ухо, вниз, в плечи, везде иррадиация. И эквивалентом боли является одышка. То есть если внезапно появилась одышка, особенно при выполнении физического усилия или эмоциональной нагрузки, то, конечно, к этим симптомам нужно отнестись очень внимательно. 45 яшьлек ир-атның хәле исә тотрыклы, ул якыннары белән аралаша ала. Гордость за свою профессию, работу берет. То, что вот так вот сутками работаешь, это все не зря, это все приносит пользу. Тепло, наверное, в сердце как-то, и хочется побольше помогать людям. Лилия Гайцина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәйриячелек фондыларының берсе махсус хәрби операцияда катнашучыларның гаиләләрен 4нче тапкыр азык-төлек һәм беренче кирәк ярак товарлары белән тәэмин итә. Татарстанның барлык район һәм шәһәрләренә 450 тоннадан артык гуманитар ярдәм җибәрелгән. Җыелмаларны үлгән сугышчыларның һәрбер гаилә әгъзасы хатыннары, балалары, әти-әниләре алды. Шулай ук махсус хәрби операцияда катнашып, беренче һәм икенче төркем инвалид калучыларның гаиләләренә дә ярдәм җибәрелгән.
Harbiy xizmatkorlarning oilalari uchun gumanitar yordam җыю менә шулай бара. Волонтерлар һәм активистлар азык-төлекне һәм беренчел кирәк ярак товарларын пакетларга тутыра. Бу хәйрия эше 2022 елдан бирле үткәрелә. Благодаря поддержке благотворительного фонда «Нефис» мы поддерживаем семьи участников СВО. Сегодня в очередной раз мы получили продукцию порядка 18 тонн и формируем наборы. СВОда катнашучыларның гаиләләре өчен тупланмага озак вакыт саклана торган 15 төр ризык, тушенка, балык консервалары, он, шикәр, карабудай, дөге һәм башка ризыклар керә. Барлык пакетлар җыелып беткәч, аларны Татарстан районнары һәм шәһәрләренә илтәләр. Сугышчыларның туганнары белдергәнчә, мондый игътибар аларга ошый. Помощь оценивается очень высоко, и не только мною. Пакеты настолько вот эти собраны грамотно, настолько вот все продумано. У меня у самого сейчас отпала надобность ходить в магазин и покупать. СВОда катнашучыларның гаиләләре гуманитар ярдәмне елга 2 мәртәбә ала. Мы завершили 4-й этап благотворительной акции помощи семьям участников СВО. Хотим выразить огромную благодарность администрациям районов и городов Республики Татарстан, а также всем волонтерам, которые помогают нам в организации проведения акции и передачи наборов адресат. СВОда катнашучыларның гаиләләре шушы чорда 1,5 тонна тупланма алган, алга табада алачаклар. Чөнки хәйрия фонды киләчәктә дә геройларның туганнарына ярдәм итәргә планлаштыра. Лилия Гатина, яңалыклар. Аякларга гына түгел, тәңгәдә җылы һәм уңайлы. Яршаллыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Өстәвенә кибеттә яңа көзге коллекция. Ашыгыз, күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Зур көзге коллекция беркемне дә битараф калдырмаячак. Иң мөһиме ул сыйфат, Беларусь сыйфаты. Аякка бик уңайлы. Менә кемнең инде плоскостопие аякларында сөякләре чыгып тора, киңәеп китә, шундый йомшак табан аслары бик әйбәт, уңайлы дип әйтергә. Уңайлы көзгә, язгы аяк киеме сайларык. Күргәзмә ассортиментында хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә йөзләгән модель, төрле үлчәмгә, классик һәм стандарт булмаган төсләрдә һәм төрле аяклар өчен исәпләнгән. Данная модель имеет небольшой широкий каблук, что позволяет снять нагрузку и предотвратить отекание голеностопного сустава. Вся подошва обуви вулканизирована, благодаря чему ваши ноги всегда будут сухими в любую погоду. Специальная пропитка для кожи позволит оставаться вашей обуви в первозданном виде всегда. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә термокием дә сатып алырга мөмкин. Беларусь аяк киеме ярминкәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Пчелы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Долгожданная чавыча, красная икра, масляная. Все от производителя. С 6 по 11 октября. ТЦ Грин, остановка Глобус. Большой сольный концерт Дины Гариповой. 25 октября. ДК «Энергетик». Учебный центр «Эксперт» предлагает услуги по обучению, охране труда, пожарной безопасности, оказанию первой доврачебной помощи. Проводим обучение по профессиям: стропольщик, оператор АЗС, монтажник. Телефон 915 116.